финале победил Wowhouse, японский проект. С чем мы их поздравляем. Финалға шыққан 8 проектның барысы да бек лайықлайды, дей жюри рейсі Илсур Мечин. Лекен Харидкеш сөзіні Камал театры ақсақаллар айты. Олар сайлап алған проект 0,17%-қа ғына артығырақ бал жиып, жеңіп шыға. Наше сердце, Казани, наша история, наша культура, это прежде всего Сарататарская слобода. Біз ескі татар бестесі Қазанның юрегі, мәдениеті икені білебіз. Әлігі проектның нұрлары аны тағында жанландырып жіберір. Башқалабыздың тарихи орынын емлендіру үшін яңа солыш болашақ деп ойлайбыз. Камал театрының яңа бинасы міне шушылай пиалалардан тұрашақ. Архитекторлар оны Қобан көлінің дәуамы болар деп ойлай. Шынки Вердәлі паркта орнаштырылашақ. Заманша бинада Милли театрының 3 сәхнәсі болашақ. Төп сәхнә 600 орынға есепленген. Тамашашылар бір-бірсіне яқынырақ отырсын, һәм хис кешірішләре белән уртаклаша алсын өчен түгәрәк формада болашақ. Биредә балкондар өстенлек итә. Икенче сәхнә универсаль, биредә утырғышлар да сәхнәдә хәрәкәтләнәчәк. Ул төрле жанрдагы спектакльләр куярга мөмкинлек бирә. Өченчесе көнчыгыш дип атала. Онда милли бизәкләр урыналар дип көтелә. Театр фойесы гуя шәһәр белән күлне тоташтыра. Ул очрашу урыны булырга тиеш, ди архитекторлар. Тыштан салкын булып тоелса да, эчтә милли рух хөкем сөрәчәк. Чөнки проект авторларына шундый бурыч куелган иде. Крыша как некое небо. Бинаның түбәсе күкне хәтерләтә, әдиварлары үләргә охшаган. Без аларны узып театр проспектына чыгабыз. Бу театрларның театр булачақ. Я думаю, что в ближайшие дни. Якын көннәрдә без җиңүчеләр белән очрашып, төзелеш турында сөйләшәчәк. Без узакка сузымча башларга кирәк. 25-нче елга бина әзер булыр дип ышанабыз. Үзгәреш бинада гына булмаячак, минемчә. Без үзебездә үзгәрергә тиешбез, тамашачыда үзгәрергә тиешбез. Ушыннан да, монда бик матур сөйләшүләр, вызов безгә, тәрҗемәчеләргә, тамашачыларга шулай. Камал театрының хәзерге бинасында нәрсә булашағы әлегә билгеле түгел, диде мәдәният министры. Рустам Нургалиевич в своем послании обозначил, что это будет оставаться площадкой для профессионального театрального искусства. Милли рухадында булырга тиеш һәм безнең яшьләр өчен мәйданча бу тоже мәйданчада кирәк. Шуңа күрә карарбыз. Шулай итеп, 25-нче елга башкалада заманча дөньяви архитектура сәнгате бинасы барлыкка киләчәк. Шылпан Қосымова, Рамзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы.